Яңа ел кичендә Гарри Поттер һәм аның дуслары сезне мөгъҗизалар дөньясына алып керер. Бу кинода дуслык көче бөтен каршылыкларны җиңә. Кечкенә Чарли Бакетка гомерендә беренче мәртәбә бәхет елмая. Ул шоколад фабрикасына алтын билет ота. Мохтаҗлык кичерсә дә, гаделлеге аркасында ул махсус бүләккә дә ия була. Ә нинди бүләк икәнен бу киноны карагач белерсез. Бу кинода балалар Нарния иленә гади шкаф аша үтәләр. Аларның сәяхәтләре шуннан башлана. Бу мөгъҗизалы илдә хайваннар да сөйләшә, тылсым дөньясында яхшылык начарлык белән көрәшә. Кайсы як җиңәр? Аларның юлларында нинди авырлыклар килеп чыгар? Бу киноны карагач белерсез. Один дома киносы инде күбегезгә таныштыр. Кечкенә Кевин очраклы хәлләр аркасында ялгызы гына өйдә кала. Өйдә кеше юктыр дип уйлап, бурлар буйны басырга уйлыйлар. Әмма ләкин Кевин югалып калмый. Бу кино шаян күңелле пират капитан Джек Воробейның маҗаралары турында. Тормыш сынауларына карамастан, ул оптимизмын югалтмыйча, бары тик алга гына атлый. Яшь тылсымчы Малефисента әкияти гамәлләр белән уратылган урманда тормыш алып барган. Тик бер вакыт бар да үзгәргән. Аның дөньясына кешеләр хаос алып килеп, матурлыкны җимерә башлаганнар. Малефисента битараф кала алмый. Алисаның бер үзенчәлеге була. Ул тылсымлы дөньяга сәяхәт кыла. Монда аны бик көтеп каршы алалар. Әмма төп сәбәбе нәрсәдә икән?